Туктаусыз яуган яңгырлар Казанда гына түгел, Чаллыда да су басуга китерә, биналарның түбәләреннән үтә, яңгыр коелары да су күләмен кабул итеп өлгерә алмый, юлларда тирән-тирән күлләвекләр. Түбәләре юеш фатир хуҗалары, идарәче оешмалар сукмагын тапты. Шәһәрнең иң юеш урыннарын без дә күреп кайттык. Юллар тулысынча су астында, автомобильләр, кораблар кебек йөзеп кенә йөри. Бу кадрларда Сидоровка авылы. Шәһәрнең башка районнарында да шуңа охшаш хәл. Зур күлләвекләр адым сайын. Күп санлы мөрәҗәгатьләрдән соң кайбер урамнардагы яңгыр кыйларын чистартканнар. Әйтик, Вахитов проспектындагы күпер астында хәзер су проблемасы юк. Вот капли висят. Это наверх поднад дышит. Все сверху, вот, сверху бежит. Әмма иң зур зыян күп катлы йортларда яшәүчеләргә килгәндер мәгәен. Бу яңа шәһәрдәге йортларның берсе. 16 катлы бинаның түбәсеннән ага. Монда яшәүчеләр идарәче оешмага мөрәҗәгать итә. Чакыручылар күп диләр, һаман да көтәләр. Никто не приходил до сегодняшнего дня. Әлегә кадәр килеп караучы юк. Сантехникта идарәче оешма вәкилләре дә күренмәде. Сез беренче килүчеләр. Менә бу йортта да шул ук хәл. Монда хәтта тәрәзәләрдән алар ябык килештә су тама. Это идет отсюда, это натекло отсюда. Не с окна, а пошло. Мәләкәс микрорайонда яшәүчеләрдә чаң суган. Биредәге йортларның берсенә терәп төзелгән кырылманы тулысынча диярлек су баскан. Элек тә яңгыр үтә иде диләр. Тик икатны элек түбәсе алыштырыла. Файдасы гына булмый. Каждый раз после дождя, то есть. Яңгыр яуган сайын шул хәл. Элек тагын да начаррак иде әле. Клиентларга кул чатыр тоттырсак та ярап куяр иде. Инде су җыела торган ләгәннәрне берничә тапкыр алыштырдык. Яңгыр вакытындагы тагын бер куркыныч йыгылган агачлар. Алар җәяүлеләр йөри торган юлны каплый. Бәхеткә зыян күрүче юк. Синоптиклар алдагы көннәрдә яңгырлы булачак ди. Көчле җил чыгу ихтимал. Чаллы телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы.